Ие. Натуральный бүтіне барам. Ошол. Енді таулар, қырлар, қаралы, урманлар. Енді бүтін өсі әйбет. Еміне онда экспорттетлар. Гагаузияға мөрәҗәгать иткәндә мин бәйрәмләр белән котлagанда шуны әйткәнем, әйтәм, менә мине бик сагындыра. Элеккеге авылда бездә бетте шул нәрсәме әйтәм. Совхоздагы эшләрме әйтәм. Шуны сагынып сез якларга барам. Менә әйтәм, Аллаһ Тәгалә ишетте, менә хәзер менә монда да шулай менә авыл эшләре күңелле икән ул менә. Балачакта алай бик тыелмады ул. Хәзер менә күңелле нәрсә дип күренә.